Кешеләр сугыша, кан коя. Киселәмеңнәр шагымырлар, төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яшь кат ите, ялтырый бүренең күзләре, тик моны төн буе атышып торган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы, карт бүре, исереп кешеләр канына, йөргәндә сискәнеп туктады бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, ваенга терәгән башкаен, кызганып егетне җил белән тибрәнеп сыкрана аккаен. Кызганып егетне елылар, Миләүшә һәм Ләлә чәчәге. Тәгәри үләнгә чик түгел, егетләрнең күңелсез яшьләре. Карт бүре егетне иснәде, аптырап күзенә карады. Кинәт нидәндер сискәнеп, бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйфь сулышы бәрелде бүренең борынына. Юк, бүре тимәде, сак кына борылып егылды янына. Таң белән килделәр кешеләр, күрделәр яралы егетне, яртылаш шул тайган исеннән шулай да яшәве өметле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шампуллар бастылар, туйганчы җафалап соңыннан ялгыз каенга бастылар. Кешеләр сугыша, кан коя. Киселәмеңнәр шагымырлар, төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр, ах, ләкин бүреләр бу кадәр ерткыч